җирдә әни димәк, әни кирәк, әни кирәк, иң кадерле кеше җирдә әни димәк. Мәскәүдә бик үзенчәлекле урыннар бар, аларны антикафе дип атыйлар. Кафеда мәсәлән ашарга мөмкин булса, антикафеда исә ашау мөмкинлеге юк, ләкин монда кызгы итеп күңел ачу мөмкинлеге бар. Менә шушындый урыннар белән мин сезне таныштырачакмын бүгеннән һәм бу булачак татарча. Ерактан әллә ни күзгә ташланмый торган язу бар. Енот банк дип атала. Һәм енот кына түгел, башка җан ияләре дә бар. Әйдәгез керик һәм танышыйк. Монда менә фотолар бар. Монда менә енотлар. Менә булары енотлар түгел, алар насухалар дип атала. Аларны шулай сезгә күрсәтербез, аларны кашып та карарбыз, алар белән уйнап та карарбыз, ашатып та карарбыз. Менә монда тагын бер тулы бер галерея енотларның. Күрәсезме? Кешенең менә монда баш өстендә дә баралар. Менә монда Кар бабайды ясаганнар. Менә монда карагыз. Төп антикафе урнашкан шушы ишек артында. Шулай артында барыр кисәтү бар, сак булыгыз, кыргый хайваннар ди. Ләкин без курка торганнардан түгел, без шушы ишекне хәзер ачып керәбез. Шушы ишек артында тулы бер банда яши. Енотлар, насухалар һәм сурикатлар. Енотларны сез Совет чорында төшерелгән Крошка енот мультфильмынан беләсездер. Әйе, от улыбки җырын шушы җәнлек сузып җибәрә. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. Сурикатны да балачактан карап үстек. Тимон һәм Пумбадагы Тимон сурикат ич. Хакуна Матата. Смысл фразы так прост. Хакуна Матата. Веселись полный рост. Алайса сурикаттан башлыйк. Бу бәләкәч Олег атлы. Исем сайлаганда аңа төрле ир-ат исемнәрен әйтеп караганнар. Ахыр чиктә Олег дигәненә җавап биргән. Бик ошаткан бу исемне. Олегны песи баласын тоткан сыман тутарга, сыйпарга да ярый. Олегның нәкъ мультфильмда күрсәтелгәнчә бүҗәкләргә исе китә икән. Монда аңа шикерткә ашаталар. Сәгать саен унарны бирәләр. Күбрәк тә бирергә була, әмма ярамый. Олег шомах исен белми диләр. Нет. Так, смотри. Опа. Олега голодного еще тоже не видел. Кешегә шул кадәр тиз ияләшә, кулыңа бер җәелеп ятсамы, урыннан кузгатканнарын яратмый. Жәлләтеп чыелдый башлый. Китек алга таба. Енотлар бу. Һәр кайсының үз исеме, үз холкы. Гафу, барысының да кушаматын истә калдырып булмады. Шуңа да монысы, тигесе, бусы дип сөйләрмен. Берсе аеруча буҗра эчендә йөрергә ярата. Кай вакыт ярсып чаба. Енотлар арасында уза торган Олимпия уеннарында сыман хис итә диярсең үзен. О, менә бу енот турында аерым әйтергә кирәк. Исеме Феликс, шук шаян һәм пардымсызрак. Башкаларга кары яшерәк чөнки, үсмер әле. Шуклыгы чамадан чыкса, кунакларга зыяны тимәсен дип, читлеккә ябып торалар. Мин Феликска ризык та бирдем, суда эчердем. Әнә ничек матур итеп эчәләр. Су белән тутырылган тас булса да, кеше кулыннан шушылай чөмерергә яраталар икән. Менә бу енот турында әйтеләр, ул спорт белән шөгыльләнергә ярата. Һәм хәзер аның зарядка җыйган вакыты, ягъни ул моңа чаклы күрәсен спорт белән күп шөгыльләнгән, алҗыган. Һәм хәзер менә күрши икән. Аны төрлечә менә моңа тияргә ярамый диделәр. Кара енотка. Ошатырга да ярый үзләрем, тик монда сатыла торган ризык белән генә. Стаканы 150 сум. Эчендә эт ризыгы сухой корм ягъни мәсәлән. Кергәндә әйтеп куйдылар, стаканы югары тотыгыз. Бу җәнлекләр нык әрсез. Стаканы бөтенләе белән дә тартып алырга мөмкиннәр. Бүлмәгә кергәндә үзең белән телефон гына аласың. Калган бар нәрсәне икенче бүлмәдә калдырасы. Енотлар белән насухалар кунакларның кесәләрен капшарга ярата. Әгәр дә мәгәр нидер тапсалар, кире бирмиләр. Тапкан бар нәрсәне авызларына кабалар. Әгәр кулыңнан берәр нәрсәне эләктерсәләр, кире аласы түгел. Сине шундук дошман күрәләр. Кулларына бар эләккән нәрсәне соңыннан үзләренеке дип кабул итәләр. Бер кызыклы факт турында әйттеләр. Енотлар аларның арт санын кашыганнарын ярата икән. Менә хәзер күрсәтәм.
Yok bu sportsmen икән, шуңа күрә аңа арттан кашу кирәк түгел әле, пока спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Мин бүген кунакта бик сәер җан ияләрендә менә. Карагыз, бу насуха дип атала. Минем җилкәмдәге ризыкны алар электрәләр. Үз карагыз, ул ни эшле минем җилкәмдәге ризыкны. Нюхле кушаматлысы Феликс яшендәрәк, шуңа да нык актив. Енотларны рәхәтләнеп талый, кирәкләрен бирә генә. Вот, поэтому нюхли конкретно русский не кушать, когда не кушает. Ой, она прям шугает, да? Да. Слушай, она смертельный номер. Нет, это была шутка. Сәламәтлек темасына аерым тукталыйк. Монда җәнлекләргә бөтен кирәкле прививкаларны ясыйлар. Мал табибы, ягъни ветераннар гел-гел тикшереп тора. Әгәр берәрсе төшәсә, үзегезне скорый чакыртырга ашыкмагыз. Беренчедән, беренче ярдәм күрсәтер өчен бөтен кирәкле дарулар бар монда. Икенчедән, бу җәнлекләр кыргый табигатьтә тумаган. Шуңа да куркыныч түгел алар. Гомумән Мәскәүдә енотлардан баш тарту очраклары бик күп икән. Әйе, тугач беренче 2 айда кечкенә енотны уси-пуси дип иркәләп кенә торасы килә. Әмма үскәч холыксызлана башлый. Тәрбияләргә кирәк. Кешеләр моңа риза булмыйча котылу ягын карыйлар. Бу антикафеда исә җәнлекләрне интектерү турында сүз дә була алмый. Киресенчә, коткаралар, гомер кичерергә уңайлы шартлар тудыралар. Бер интим сорауда бирдем. Җәнлекләр бер-берсе белән зөфәф кичәсе үткәрәме соң монда? Юк икән, ата җәнлекләрне пешәләр. Яңа туган балалар кирәк түгел. Кешеләр ташлап калдырган енотларны да кая куеп бетерергә белгән юк диләр. Килә калсагыз монда алдан язылырга кирәк. Бәясе 750 сум. 10 минут инструктаж үткәрәләр, 40 минут енотлар белән аралашасыз, тагын 10 минут Олег белән назланасыз. Шушы видео ошаса, лайклар куегыз. Лайклар җитәрлек санда җыелса, Мәскәүнең башка кызык урыннарында күрсәтербез.